Usraşanlar günler dilmene Bala dünyana belgenimden alıp Hidin baralığında min bilem Hidin baralığında min bilem Элек-электен сахнәләр шулай бер-берен тулыландырып киләләр. Алар да бер-беренә бүләргә ярамайдыр дип уйлыйм. Алар бит икесе дә илаһи кешеләр. Күктән иңгән шикелле, күктән төшкән шикелле талант ияләре. Аларның мәхәббәтенә ышанабыз. Башкорт театр сәнгате тарихында нинди генә сагу парлар булмаган. Һәр усырдың үз мөхәббәт символдары, үз легендаһы. Улган Буаттың 70-нче елларында тагы бер легенда туа. Нурия Фидан. Нисек барлыкка килә ул? Нигә шулай гомерле була? Артистларда сәхнәлә генә түгел, тормышта ла бергә күрергә теләгән тамашасы ярты буат элек туган тарихты нигә һаман оныта алмай? Хагына кабат-кабат искә төшерә. 1972 ел. Башкорт академия драма театры сәхнәһендә Мирхәйдәр Фәйзидің Галиябановы кайтанан куела. Пьесаны Гитиста Мәскәү дәүләт театр сәнгате институтын тамамлап кайткан яшь режиссер Рифкат Исрафилов сәхнәләштерә. Төп рольдәрдә Нурия Ирсаева менән Фидан Гафаров. Тәүге практик эше итеп Галиябановны куйды. Ул тапшырылмаган хаттарды әзерләп алып кайткайны куерга. Ләкин оны Нәҗибәк Хафизов, безнең директор, һорамы һин Галиябановны куялы. Безгә тамашасыны сакырырга, үзебезгә алырга кирәк. Килһендәр безгә шундый музыкаль әсәр куялы дип, уга һорамыла ул ошо Галиябановны бик матур итеп. Башкаргансы яшь артистлар Ирсаева менән Гафаров инде тамашасы күңелен арбап өлгерә. Нурия Мостай Кәримдең Айгөл илендә, Фидан Ибраһим Абдуллиндың Тиле яшьлегендә. Хыялга, хис-тойгыга бай, әмма аек акыллы 17 яшьлек Айгөл менән драматик язмышлы, романтик рухлы Зөлкарнәй. Галиябануда туган дуэт тиз арала тамашасының иң яраткан сәхнә парына әверелә. Галиябану менән Хәлилде башкарган артистлар икеһе яшь, сибәр, хөкемле, икеһенән дә эске нур балкый. Ә тавыштары әйтерһең дә тик бергә йырлар өчен генә яратылган. Әгәр дә спектакльдәрдә йырдар булмаһа, дуэттар булмаһа, бәлки улай ук та алар данлыклы булмаслар инде. Аларның шул кадәр килешеп тора, берәһенә Фидандың шул кадәр матур лирический тенор баритон дип әйтмәкче булам инде аның. Тенорга ла бара, баритонга ла бара, түбәнге ноталар да бара, аның югары ноталар да искитмәле тавышлы инде. Ә Нурияның матур тымбырлы булуы, нескә тавышлы булуы шул кадәр аңарга килешеп тора. Шунысы аларның дуэты бер касан да онытылмаслык. Озак еллар, озак буындарга барып битәсәк дип уйлыйм мин. Галиябану тудырган шау-шу тынып та өлгермәй, 1973 елда сәхнәгә Гадел Кутуйдың тапшырылмаган хаттары күтәрелә. Төп рольдәрдә тагыла Нурия Ирсаева менән Фидан Гафаров.
Актердардың тышкы матурлыгына, ихласлыгына, осталыгына, тавышына гашык тамашасы хатта Искәндәрнең хыянатында гафу итә кебек. Мөхәббәт сәхнәләрен әсәрләнеп күздән кисерә. Яратышу, аңлашу шулай була икән дип хаклана. Баксалар тәсирин сәскә ватты. Андугастар хайрашты. Янем. Мин сине бик яратам, акылым. Кубатла Искәндәр. Мин сине өҙөлөп яратам, янем. Кубатла Мин Искәндәр. сине үлеп яратам, янем. Яратам. Мин һине бик яратам, янем. Яратам. Бик яратам. Тапшырылмаган хаттарның гомере кыска булса да, Галиябану 20 елга якын сәхнәләрдә гөрләтә. Актердарды СССРның төрле төбәкләрендә, хатта сит илләрдә алкыштарга күмәләр. Галиябану менән Хәлилгә гашыйк булмаган, аяныслы мөхәббәт тарихынан йөрәге һыкрамаган тамашасы калмай. Уга тиклемдә, унан һуң да Нурия Ирсаева менән Фидан Гафаров нинди генә спектакльләрдә, нинди генә партнерлар менән уйнамаһын, Галиябану Хәлил, Галия Заһир дуэттарының сагылыгын беркем дә тоныкландыра алмай. Рифкат менән без үзебез икәү башта шул бер-беребезне яраткан рольдә уйнанык. Минең балаларым Кайтов дигән драматургның әсәре ине. Фиданга тиклем әле Илшат агай менән яширәктәрдә уйнанык. Рәйсә Фәйзидә, мин Рәйсәнең кызы, Фирдәүс минең менән бергә укыган, бергә бетергән, мине яратып йөргән, мин дә уны яраткан. Мөхәббәтләре уяна гына башлаган Вилкаримов уйнайны Рифте. Олег Ханов менән уйнанык. Яратышып, Заһир менән Валитов менән дә уйнаным. Шуна менә Әнвәр Ишберди менән уйнанык. Хамит агай менән уйнанык Зәйтүнгелдә. Күп кешеләр менән уйналынды, ләкин йыр безне алып сыкты. Нагара диләр бит шахтердар. Шулай итеп, шуның менән танылдык. Вот ведь инде профессионал ярслар күгерләй, вот ведь инде мош уны хәбәр. Икенчесе бер-беребезне тыңлап рольдер уйнаганда инде ул партнерша буларак, мен партнер буларак яратып уйнайбыз, хөрмәт итеп уйнайбыз. Менә хөрмәт итмәгән партнершалар да була бит, әйме булай. Тормышта инде һөйләшмәен сөйрәп, Нурия менән без бер вакытта һүзгә килмәнек тормышта. Шул тиклем бер-беребезне хөрмәт иттек бит инде. Уны инде сәхнәле яратмайсы мөмкин түгел. Шуңа күрә безнең шул тиклем теге мөхәббәт сәхнәләрендә сын булып сыга инде. Шуңа күрә үлгә алалар караган кешеләр инде. Үздәре һөйләйләр бит инде. Сезнең мөхәббәтле сәхнәләрегезне күреп, бер-берегезгә караган ускынлы, шундый мөхәббәтле күзләрегезне күреп, без өйләнештек, без кияүгә сыктык. Күңелеңдәге мөхәббәтте катыштырырга кирәк. Менә һин кемдилер яратаһың бит инде, әйме? Ошо мөхәббәтеңде менә Галиябануды уйнаганда миңа Рифкат кушты, кызыңды нисек яратаһың, шулай ярат. Хәлил үлгән вакытта ла шуны күз алдыңа китер дип, уны күз алдыңа китерһәң түгелеп илайһың бит инде, әйме? Ул безне күзенә кара, күзеннән эзлә үзеңде. Шулай итеп өйрәтә ине. Күзенә карап һөйлә. Һин уны той. Нигә менә яратмаслык кешеме Фидан? Фиданга әйтә, нигә Нурияны нисек яратмаслыкмы? Кысып косаклагыз бер-берегезне. Бер-берегездән оялмагыз. Бына шулай өйрәтте бер-беребезнең йылыны тоерга, тән йылыгын. Халыкты ихлас ышандырыр мөхәббәт сәхнәләренең сере бына нидә икән? Режиссерның, актерларның үзләре генә белгән һәм кулланган алымдарында. Юк, сәхнә серен күпме генә сизмә, халыктың авызын ябып куеп булмай. Нурия менән Фидан тормышта ла бер-берен ярата икән, улар бергә икән дигән имеш-мимештәр яшәй бирә. Яшьрәк вакытта мине Фиданның любовницаһы ул дип күп мине охшатып йөргән кешеләр минең якын килергә куркып йөргәннәр. Осрашулар булганда бына сыннапта Фиданды яраттыгымы Нурия апа? Я Нурия һеңлем дип һорайдар инде. Сыннапта яраттым әйтәм, уларга әйтәм. Нигә яратмаска әйтәм. Ошондай егетте бөтә кеше ярата. Нишләп мин яратмаска тиешме әйтәм. Менә ниндәй матур, узын буйлы, үзе йырлай, мин үзе гармунда уйнай, мин әйтәм. Конечно, яратам тинем. Тегеләргә уже барыбер ышанмайдар бит инде. Уларса һөйләй башланым.
Сәхнәлә кем менә уйнайһың, моның менән имеш-мимеш, тегеләй булай. Ул инде була торган хәл. Әмма ләкин имеш-мимеш булай икән, без уйлаганса инде ундай кеше менән уйнап булмай сәхнәлә. Ул бит шул тиклем катмарлы нәмә, тормыштагы амбициозный нигә укшылып китә, анда борылыштар күп. Оны аңлатып бетерлек кенә түгел. Поводта биргәләмик инде үзебездә, мин бит инде бала менән киләм, Гөлназ менән 3 яшькә хәтле садикка алмайдар. Баланы санага тартып театрга алып киләм. Шуң кайтканда теге йоклай да, мин арыйм бит инде. Гафуригә хәтле кайтабыз яяу. Ашынан Фидан минең кулдан алып күтәреп кайта инде. Ә безнең арттан озатып киләләр университет кызлары, медицинский институт кызлары, Фиданга гашык кызлар безнең арттан киләләр. И шулар күреп инде, улар бергә торалар, улар бергә кирип киттеләр, бергә торалар. Менә куера инде шундай хүзләр. Мин бер кашан да шан. Ана гел сүрәләр инде, Нурия белән тегеләй. Нурия белән бөтенесе белән дә. Но һәр хәлдә дә Фидан өенә кайтадыр. Аның Фәридәсе менә настолько андый кеше сирәк өйлеп киләләр кызлар. Мен әйтәм, нишләп инде Фәридә шуңа түзә? Шуларны Фәридә чәй ишереп, кунак итеп шулай итә торган. Менә мин шуңа шаккатадыр. Тормыш бит инде, сәхнә ул. Әйе, әлбәттә ул бик авыр ул. Ул бит сәхнәгә сыккас, ул уйнайһың әйме менә. Сынлап та яратырга кирәк нисек. Ләкин онытмаска кирәк ул сәхнә. Гаиләлә бөтәһе һәйбәт булһа, эштә уңышлы бараса ул бөтә ердә лә һәйбәт буласы. Менә мин уйлыйм, әсәйем аркаһында шулай һәйбәт бөтәһе. Миндә гомумән көнләшү дигән нәрсә булмады. Мин аның эшенә ул эштә дип карадым. Һәр вакытта да эшкә дип карадым. Бер кайчан да көнләшмәдем. Халыкның мәхәббәтенә дә аңа күпме кызлар хатлар язалар иде. Күпме телефон белән шылтыраталар. Аларның берсенә дә игътибар бирмәйдер. Рамкада торгая, на привязи торгая артистларны. Халык сине яратмаса, анан кызлар да яратмаса, улар тиз битендә шунап артисты булмайдыр дип уйлыйм инде мин. Ул үзе башка ир менән буталган булган. Мин ул һиңә Ходай тарафыннан бирелгән бер бүләк, ә һин шул бүләктең кадерен белмәне. Ир кешеләрен төрле сагыла инде. Яшьрәк чакта бигрәк тә. Фидан шунда икән, әйдә барып алып кайтайык, әйдә барып карайык дигән вакыттар булган. Шундай әйткәндәр инде подругалар инде уга. Ничә? Аргас кайтыр дип кенә әйткән ул. Уны хәтта авылдагылар бит правительство дип йөртәләр. Монда подругалары. Әйе. Нурия белән без театрда бик тату яшәдек. Аның Гөлназы белән безнең Айбулат бергә үстеләр. Галия Бану җырын Гөлназ белән Айбулат җырлыйлар иде икәүләп. Хәлләрне белешәбез. Үткәндә шулай кирип хәлләрне дә белеп чыга ул Нурияга. Беренче мәхәббәтләрен искә алып, илардар һәм рәхәтләнеп көлердәр дә. Минем театрым сәхнәһендә бары тик изге хисләр, ышаныч тойгылары, дуслык, сабырлык, бер-береңә ихтирам итү теләге генә өстенлек итәсәк. Бер 1983 ел. Сәхнәгә Таһир Таһиров пьесаһы буенча Галия спектакле сыга. Ирсаева белән Гафаров тагыла бергә. Тагыла илаһи мәхәббәт тойгыһына мәдхия йырлар, образдар. Галия белән Заһир йыры әле лә радио телевидениеннан сәхнәләрдән төшмәй. Ә бит заманында йырһыз гына спектакль сыгару турында ла һүз бара. Һуңга табарак режиссерлар да әҙерәк теге кәмһетеп тә йырлайҙар, улар йырлайҙар, йөрөйҙәр, улар егел йырлы спектакль ҡуялар, үтемле булыуын белеп алдылар да, тип шундай әйтелгән һүҙҙәр ишетелеп инде, улар әҙерәк отходить итә башланылар. Былай йырһыҙ гына.
Менә нидә Галиялә бит инде. Галиялә әйтә, Рифкать Исрафилов әйтә, әллә ерда алып ташлайыкмы ти. Ерһыҙ гына кимитен әйтәм, нисек ерһыҙ булган инде бул. Юк, мәйтәм, башка спектакльдә алып ташларбыз, монда калдырайык дип. Ниндәй матур йырҙар, нисек халыкка таралды. Йыр һис шикһеҙ хис-тойғоно, кисерештәрҙе, спектакльдәге психологизмды көсәйтә. Спектакль йырһыҙ ҡуйылһа, тамашасыға шулай уҡ тәьҫир итер инеме икән? Итер ине моғайын. Сөнки актерҙарҙың талантын, характер үҫешен күрһәтә белеү оҫталығын, эске пластикаһын һәм динамикаһын тышҡы атрибуттарға ғына ҡайтарып ҡалдырырға ярамай. Быға артабанғы йылдарҙа Ирсаева һәм Ғафаров тыуҙырған төрлө драматик, трагик, хатта комик образдарҙы миҫал итеп килтерергә мөмкин. Тамашасы уларҙы мөхәббәт геройҙары ғына түгел, ысын талант эйәләре булғаны өсөн ярата. Төрлө заманда тыуған һәм йәшәй биреп ҡуйған имеш-мимештәргә ни бары имеш-мимеш дип кенә ҡарай. Аларның мөхәббәте турында шын икәнен күңелгә яткырып, бергәләп яшәгән шикелле шулай итеп кабул итә торган иде бит инде. Тора бара белә булгаштан инде ничек тормышлары үткәнен, яңадан күңелгә зуррак мөхәббәт туды аларның шулай мөмкинчелеге өчен. Тормышта бит алар дуслар, нык дуслар бит. Дуэт и очень удачно подобрано, что они играют на сцене, они прям как-то горят, у них такая любовь, и все. И как-то веришь в эту любовь светлую, такую искреннюю, и выходишь оттуда такая просветленная. Кеше элек матурлыҡты ярата. Нурия менән Фидан икеһе шул тәбиғәттең матурлығын сағылдыралар. Нурия апай болондар менән сәскәләрҙе, сылтырап аҡҡан йылғыларҙы күҙ алдына килтерә. Фидан Ғафаров таш, тауҙар үткән имен ағасларын хәтерләтә. Многие искренне полагали, что Фидан Ғафаров и Нурия Ирсаева — это муж и жена. Люди жили жизнью этих артистов. Они жили этой сценой. Отдать должное Фариде, супруге Фидана, она никогда не дала повод Фидану там усомниться в его верности, в неверности. Да? Ни у меня, ни у многих людей, которые его знают, даже в голову не приходило, что вот там что-то может быть там и так далее. А там Фидан, он поэтому и Фидан. Из ничего делают какой-то пиар, шум. И потом это не стоит того. Это настолько отвлекает от профессии. Надо делом заниматься и выдавать, так сказать, свое искусство, свое дарование. А сплетни — это совершенно второе, третье, пятое, десятое. Нурия Фидан, Ирсаева Ғафаров феномена тураһында бәлки ҡасандыр, кемдәрҙер фәнни трактаттар яҙыр. Нисек кенә булмаһын, йондоҙло парҙың, уңышлы дуэттың, тандемдың тағы бер инҡар иткеһеҙ сере бар минеңсә. Ул мөхәббәтле мөхиттә тыуып, яратылып үҫеү. Нурия Исхаҡ ҡыҙыла, Фидан Сафа улыла күп балалы ғаиләләрҙә буй еткергән. Икеһе лә ата-әсәләренең иң яратҡан балаһы булған. Был хаҡта бер туғандары бер аҙ көнләшеп тә, ғорурланып та һөйләй. Актерҙар үҙҙәре лә туғанлыҡтың ҡәҙерен белгән, ғаилә, балалар тип йән атып йәшәгән кешеләр. Ғаиләлә 9 бала, мин 6-нсы бала. 7 айҙан атлап киткәнмен. Ләкин 4-5 йәшкә хәтле имгәнмен. Бер-беребеҙҙе шул тиклем яратып, шул тиклем дуҫ булып, беребеҙҙе лә ҡыйырһытмай, һәр беребеҙ ололар кешеләрҙе ҡайғыртып үстек беҙ. Менә ошо атайым, әсәйем төҙөп ҡалдырған йорт, ошо ергә ҡайтһаң, бөтә сирҙәр бөтөп киткәләй. Нисектер үҙеңде төплө итеп хис итә. Сөнки нигеҙ бик ныҡ. Нигеҙ ныҡ. Нурия Исхаҡ ҡыҙының да, Фидан Сафа улының да рухи нигеҙе ныҡ. Сөнки ата-әсәнән, халыҡтан килә. Уларҙы ғүмер буйы мөхәббәт йөрөткән. Театрға булған мөхәббәт ниндәй генә кәртәләр осраһа, һайлаған юлдан тайпылдырмаған, арзанданға ымһындырмаған, сит төбәктәргә тартмаған. Айһылдың айлы кистәре, оҙон-оҙаҡ бала саҡ, Рәйсә Фәйзи, Алдан Түләйем, төрлө йылдарҙа, төрлө спектаклдәрҙә, төрлө ролдәрҙә осраша Ирсаева менән Ғафаров. Мөхәббәт уларҙы бер ҡуша, бер айыра, төрлө һуҡмаҡтарҙан йөрөтә. Хәҙер килеп, 7-нсе йыл аншлаг менән барған бәхет хаҡы. Тағы ла шул мөхәббәт.
Аңлайһыңмы, Зариф, япа яңғыз. Яңғызлыктан да авыр нәмә бар. Һинең менән гомер буе яшәп, янәшә булып. Мин һәр вакытта яңғыз булдым, Зариф. Һин минең ни турала уйлаганымды ла, нимә кисергәнемде лә бер нәмә лә белмәнең дә, һорашманың да, белергә лә теләмәнең. Менә бәхет хакында икебезнең уйнау тагы ла халыкка өчен әйбәт бит инде. Һәр вакыт аншлаг. Ничә ел уйнайбыз инде шуны хәзер. 4-5 сезон уйнанык. Аншлаг. Һәм улга билет юк. Бу кайһы роль ныграк, менә авыр роль булган кеше. Авыр роль кирәк. Авыр психологик рольдер кирәк. Ничек кенә теге роль авыр булмаган, барыбер кул сапканда бит ул бит ни, кире кайта. Авырлыктар бетә. Нидер бетә. Арудар бетә. Менә теге кул сапканда, сәскә биргән вакытларда, бис, браво дип кыскырган вакытларда уже рәхәт инде, рәхәт. Менә шул рәхәтлекте бит юкмәп кайтып китәң. Это два таланта, это две удачи для всех нас. И Фидан Гафаров, и Нурия Ирсаева. И сегодня, увидев их вновь на сцене, вновь вместе, мы пережили те эмоции, те чувства, которые переживали много-много лет назад. Яш көңілді болып қалғандар бетінде. Шыл матур етіп ойнайдар, что аларды айырып болмайын. Теге вакыт икенче репертуарлар иде, хәзер икенче. Дөнья да үзгәрде, алар да үзгәрде, без дә үзгәрдек. Алар үзгәрсә дә без яратабыз аларны барыбер. Фидан и Нурия, они играли в одной паре, и они актеры как бы не одного поколения. Алар нинди генә роль уйнасалар да, бер-берсен яратучы, мәхәббәт уйнаучы пар булсалар да, яки бөтенләй икенче образда да алар үзләрен шул хәтле талантны бикләп булмый. Ул кайсы җирдә дә талант. Аларга күз тимәсен. Һаман да сәхнәдәләр һәм шулай булып калуларны халык бик тели. Нурия Фидан легендаһы нигә шулай гомерле? Нигә бүген Ирсаева Гафаров кимәленә күтәрелеп шаулаган иҗади дуэттар юк? Беренчедән 21 буат бөтә ердә информация, экрандар бар ердә лә нәмә теләйң шуны карап була. Хәзерге яшь артистларга үсүе кыен. Хәзер бит стиль икәнсе. Стиль воздействия тоже икәнсе сәхнәдә. Эффектлар күбәйде. Шул эффектларга каралар. Ни юк, ялылык юк, халыкты нитеп ала алмай, обвораживать итеп ала алмай. Нурия Фидан легендаһы. Ирсаева менән Гафаров уйнаган спектакльдәрдән айырмалы, был легенданың адагы бәхетле. Сөнки һәр актерның язмышына нинди генә һанау югалтулар төшмәгән, улар тудырган мөхәббәт мәңгелек. Был мөхәббәттә туган ер тойгыла. Ата-әсә, ир-катын, балалар, иян-янсәрдәр мөхәббәтелә, халык һөюлә. Был мөхәббәт әле һаман тамашасыны илһамландыра, уйландыра, рухландыра. Бер мөхәббәт тарихы. Мин үзем мөхәббәткә нык инанып яшәгәнгә күрә, мөхәббәтле булуларын кешеләрнең теләрен, балаларына мөхәббәт тәрбияләүләрен, мөхәббәтле булып үскән бала бер вакытта ла насарлык эшләй алмай. Сәнгатьте яратырга кирәк. Мөхәббәт, сәнгать, изгелек дөньяның тоткаһы. Сәнгать кешегә мөхәббәтте лә өстәй, матурлыкты ла өстәй, бәхетте лә өстәй. Һәр бер эштә мөхәббәт кирәк. Теләктә тумай, мөхәббәт булмаһа. Нинди генә профессия хайлаһаң да, әгәр дә үзеңнең нигә профессияңа тугры булам дисәң, башта мөхәббәт кирәк. Шуннан теләк туа. Шуннан матур эшләй. Матур эшләгәнне күреп инде халык та ярата. Тормыш юлының таягдары булып, минем сәхнәлә уйнаган достарым, партнершыларым, партнерларым, ең беренче чиратта инде үземнең хәлил ифетем Фәридә. Шул мөхәббәт булмаһа, яшәп булмай. Һәр нәмәгә мөхәббәт кирәк. Мөхәббәтле кара. Аю, алда бүре бүртә. Акландар башы та тәүге гөлдә.